الحمد لله هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. أما بعد برشا غلملرنا يقتن برقلب تربيالات نعمتلندرب رزقلاندırıp turuşu Rabbimiz Allah'a Көңіл түрлерімізден шыққан мақтауларыбыз, ұлығылауларыбыз, шүкір рахметлеріміз, хамид сәнелеріміз иршіп тұрса еді. Вақамда шулай көңіл түрлерімізден шыққан хайыр дұғаларыбыз, барша пейғамбарларға, әулиелерге, әнбиелерге, ұстазларыбызға, изге бәнделерге, ғабидлерге, захитлерге, ғалимлерге, bizlerden dua ümit etüşü, şu dünyanı iman bilen bitken her barşa mümin, mü'mine, müslüme kardeşlerimizge erişse idi. Ve hem de bilgerek de umut türlerimizden çıkan salavat şeriflerimiz, hayır dualarımız, kaynar selamlarımız, Peygamberlerinin ahırgısı bulan sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu şerifine erişse idi. Amin. Ve hem de ehl-i beytine, sahabe-i kiramlarına, tabiunlara, amin. Енді шынында тұрмышта, шушы тарихта, ислам тарихында зор ғана шындай кішілер бар. Зор күчлі, сынмай тұрған, өзлерін құрбан етуге әзір болған кішілер бар. Һәм инде шушы кішілернің дә ең шындай күчлілері, ең шындай сынмай тұрғанлары, бирешмей тұрғанлары ул да булса сахабалар, сөйкле пәйгамбәребезнең сахабалары. Енді пәйгамбәрләр әйтмәгән кешеләр арасыннан сахабалар булган. Һәм шушы сахабаларның да булган аерылып тора торган сахабалар, шуларның берсе Билал радиллаһу анһу. Бүген сезнең белән Билал радиллаһу анһу тормыш юлыннан әз генә искә төшереп, һәм үзебезгә шундый файдалы, этәргеч, дәртләндергеч тарихи мизгилләргә әйләнеп кайтасым килә. Билал радиллаһу анһу Мәккәдә туган. Чыгышы белән ул инде Хабашстаннан, бүгенге көндә Эфиопия дип әйтәбез, Эфиопия дип атала торган илдән булган чыгышы белән. Күпчелек тарихи риваятлар буенча ул сөйгеле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям туганнан соң 3 елдан соң туган. Дус иптәшләре сурәтләве буенча ул инде узын буйлы, кара тәнле һәм ябык кыяфәтле булган. Аның тулы исеме Абу Абдуллах Билал бин Аби Рабах. Абу Абдуллах Билал бин Аби Рабах. Демәк, аның әтисе Рабах булган. Әнисен Хамама дип йөртә торган булганнар. Аның әнисе кул итеп алынган. Һәм дә Билал радиллаһу анһу үзе дә Умайя бин Халаф исемле кешегә сатылган. Кул буларак. Беләбез, Умайя бин Халаф İslam tarixində İslamның zor düşmanlarının, açıq düşmanlarının birisi bular. Һәм сөйгеле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең пәйгамбәрлеге турында игълан итеп, İslam диненә кешеләрне чакыра башлагач, Билал радиллаһу анһу беренчеләрдән булып İslamны кабул итә һәм бутларга табынудан баш тарта. Һәм әлбәттә менә шушы хәбәр аның хуҗасы булган Умайя бин Халафка да озакламый барып ирешә.
Һәм инде ул аны төрлечә газаплый башлый. Моның турында без тарихтан да укып беләбез, фильмнарда караган бар. Ул инде аны төне буе берсе белән берсе ярышып, ике исламның төп шундый әйтик дошманнары булган Абу Джахл, Умайя бин Халаф һәм инде шундый Мәккә мөшрикләре берсе белән берсе ярыша Билал радиллаһу анһуны камчы белән кыйныйлар, газаплыйлар, яралыйлар, җәрәхәтлиләр төне буе һәм шушы җәрәхәтләнгән тәнен көндезләрен кояш астында кызган комга куеп, яткырып, аның өстенә зур таш куя торган булалар. Һәм Билал радиллаһу анһу селкенә дә алмый торган була. Һәм шул вакытта Умайя әйтә, ислам диненнән баш тарт. Яки шушылай җәрәхәтләнеп, интегеп үләчәксең, үзең сайла дип әйтә. Ул вакытта инде Билал радиллаһу анһу bir сүз әйтми, әхәд, ягъни Аллаһ Тәгалә бер дип кенә кабатлый торган була. Инде Билал радиллаһу анһу шушы кадәр җәфалаулардан соң да бирешми калган бердән бер сахабаларның берсе була. Инде әлбәттә менә бу газаплаулар турында хәбәр барып ирешә башка сахабаларга. Һәм инде алар бу хәбәрне сөйкеле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә җиткерәләр. Һәм инде сөйкеле Пәйгамбәрбез аны азат итү, куллыктан азат итү турында сөйләшү алып бару өчен Абу Бакр радиллаһу анһуны җибәрә. Һәм инде ике төрле юл була. Берсе яки аны сатып алырга, яки аны икенче мөшрикләрнең кулларына алыштыру. Шушы ике юлның берсе була. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Абу Бакр белгәнебезчә Билал радиллаһу анһуны сатып ала. Ул аны Абу Умайя бин Халаф аны 10 алтынга сата, 10 алтынга. 10 алтынга сата. Һәм инде көлеп әйтә шуның соңыннан Абу Бакрга әйтә: "Әгәр дә син аны бер тәңкәгә алыштырырга, сатып алырга теләгән булсаң да, мин сиңа саткан булыр инде бит. Ягъни аны миңа кирәге юк. Ул кулның миңа кирәге юк. Аны күп белән күпме җәфаландым инде. Бушка да бирерим дип көлеп әйтә. Бер тәңкә алтынга да алыштырырым. Мин аны 10 алтынга саттым" дип горурланып әйтә. Шул вакытта Абу Бакр нәрсә Әгәр дә син 100 алтын сорасаң да, мин аны барыбер сатып алган булыр инде. Әгәр дә 100 алтын алган булсаң да, барыбер сатып алган булыр инде. Тегенең үзен утырта инде ул. Һәм сатып алгач та Абу Бакр аны куллыктан азат итә, сатып алу белән. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән инде беләбез, Билал радиллаһу анһу иң беренче азан тарихын беләбез, аңа кереп тормыйбыз бүген. Азан тарихы иң беренче азан әйтүчеләрдән хиҗрәт кылганнан соң мөселман кардәшләребез, сахабалар Мәдинә шәһәренә хиҗрәт кылганнан соң азан әйтүчеләрнең иң беренчесе була Мәдинә шәһәрендә. Һәм инде ике дәрәҗә бирелә. Беренчесе әл-хазим, сакчы, һәм инде икенчесе әл-муаззин, азан әйтүче. Билал радиллаһу анһуның тавышы бик матур, бик көчле була, шуңа күрә сөйкеле Пәйгамбәрбез аны азан әйтүче буларак сайлап куя. Ләкин моның хикмәте дә бар. Әлбәттә, беренче хикмәте ул да булса, кайчандыр кул хәлендә булган һәм инде таш астына бастырылган вакытта бер кеше дә аны ишетми торган, әхәд дигәнен кырыйдагы кеше генә ишетә торган кешенең хәзер инде азан тавышы бөтен Мәдинәгә ишетелә. Һәм инде икенче бер хикмәте ул да булса, кайчандыр Билал куркмыйча шәһадәт кәлимәсен әйтеп, аның өчен моны үтәргә тырышкан булсалар, хәзер ул менә шушы ук тавыш белән 5 мәртәбә Мәдинәдә азан әйтүче була. Һәм инде шулай ук Мәккә шәһәре мөселманнар кулына күчкәч тә Кәгъбәтулла бутлардан азат ителү белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Кәгъбәгә иң беренче кеше итеп Билал радиллаһу анһуны әйтә. Һәм әйтә: "Билал, тор, Кәгъбә түбәсенә менеп азан әйт" ди. Әлбәттә, сөйкеле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гарәп халкында шундый зур дәрәҗәгә ия булган бай гарәп кешеләре арасыннан матуррак булган кешеләрне дә, мәсәлән, Умар радиллаһу анһу, Абу Бакр, Абдурахман бин Ауф һәм башка сахабаларга да азан әйтергә мөмкин иде. Ләкин ул инде
Билал радияллаху анхуны сайлаган. Һәм инде монда безнең өчен дә бик зур дәрес бар. Ул да булса, үзебезнең кардәшләребезне төрле син мәсәлән инде көчле, син ябык, син кыска, син хәерче, фәкыйрь дигән шундый төркемнәргә бүлү бер дә ярамый торган ярамавы турында сөйкле пәйгамбәрбез безгә үрнәк дәрес биреп калдыра. Ягъни тышкы кыяфәт, байлык, дәрәҗә буенча кешеләрне аермаган сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм инде беләбез, Билал радияллаху анху пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны шул хәтле ярата, ул үлгәннән соң азан әйтә алмый башлый. Азан әйткәндә елап җибәрә. Һәм аңа кушылып бөтен Мәдинә халкы, бөтен сахабалар инде җылый торган була. Һәм шуннан соң Абу Бакр радияллаху анху янына килеп, үзенең Мәдинә шәһәрендә кала алмавы турында әйтә. Һәм Шам җирлегенә күченеп китә. Һәм Умар радияллаху анху Ал-Кудс, ягъни Иерусалим шәһәрен алганда Билал аңа кушылган дигән фикер бар. Һәм инде шушы Ал-Акса мәчетендә азан әйткән иң беренчеләрдән булып. Димәк, нәтиҗә ясап әйтергә була, Билал радияллаху анху шундый үч изге урында иң беренчеләрдән булып азан әйткән. Ул да булса Мәккә Мукаррама Харам мәчетендә, Мәсҗидун Наби пәйгамбәрбез мәчетендә, һәм инде Мәсҗидул Акса изге урында Ал-Акса Иерусалим җирлегендә Билал радияллаху анху беренчеләрдән булып азан әйткән. Һәм һиҗри исәп буенча 20-нче елда Билал радияллаху анху Димашк шәһәрендә вафат була. Шулай ук хәзерге Иордания җирлегендә җирләнгән дигән фикер дә бар. Беләбез, Билал радияллаху анху үзеннән соң балалар калдырмый. Ләкин инде үзеннән соң шундай беркайчан да үлми торган, беркайчан да сүрелми торган, беркайчан да онытылмый торган зур мирасны, азан мирасын калдыра һәм инде шулай зур, ныклы, көчле кеше булу үрнәген сынмый торган кеше үрнәген безгә калдырган. Алхамдулиллахи раббил аламин. Инде үзебезгә дә шулай шушы изге кешеләр җөмләсендә булып, үзебезгә дә алардан үрнәк алып, шушы дөньяда яшәгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, булдыра алган кадәр тыйганнарыннан тыелып, ислам дине таралсын өчен үзебезнең хезмәтебезне, өлешебезне кертеп калдыручылар җөмләсендә булырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбашаларыбызга да насыйплардан әйләсен. Амин. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'na ва iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Innahu huwal ghafurur rahim. الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون